اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيها ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ди. Аллаһ үзенең рәхмәтеннән сезгә көн, кич бар кылды. Кичтә ял итәр өчен, көндез кәсеп белән Аллаһының фазлыннан таләп итмәклегегез өчен. Шаят Аллаһының бу нигъмәтләренә шөкер итәрсез. 28 сүрә, 73 аят. Аллаһ субхану ва тааля мәрхәмәтлеге безгә карата әлбәттә киң, хәтта без аны күз алдыбызга китерә алмыйбыз. Һәм әлбәттә шул хадисны беләсез, кайчан Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хатын-кызны әсирлектә күреп, ул хатын-кыз бала эзләп йөри ди. Үзен баланы югалткан, бер баланы карый аныкы түгел, икенче баланы карый аныкы түгел, өченче баланы карый аныкы түгел, дүртенче баласы аны кочаклап алды да имезә башлады. Бу хатын-кызда машинасы юк, малы юк, ире бәлки вафат булгандыр, сугыштадыр инде ул. Үзе дә әсирлектә бит инде. Баладан бутан бер нәрсә бу хатын-кызда юк. Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм сорау бирә сахабаларына, сез ничек уйлыйсыз ди, менә бу хатын-кыз үз баласын утка ташлар микән? Шул вакытта сахабалар әйтәләр, я Расулуллаһ, әлбәттә, ташламас иде. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Аллаһ субхану ва тааля үз колларына Менә бу хатын-кыз үз баласына караганда да мәрхәмәтлерәк. Һәм бу әйткән ниәмәтләр турында уйлап карагыз, нинди кеше ничек кенә безне яратмасын, безгә көн булдыра ала, төн булдыра ала һәм йокларга йокы ниәмәтен бирә ала. Аллаһдан башка. Юк, кардәшләрем, ничек кенә безне яратмасыннар. Иң ярата торган кешеләр бу дөньяда безнең әни-әтиләребез. Алар да безне ничек яратмасын, аны булдыра алмыйлар. Моны Аллаһ субхана ва тааля үзе генә булдыра ала. Һәм Аллаһ Тәгалә аны безнең өчен бирде, кардәшләрем. Ә адәм баласы ниши? Кардәшләрем, унлаган, йөзләгән ел саен балаларны калдыралар. Бер. Россия спирт эчү ягыннан беренче урында. Ничек алай? Ни, ни, ни өчен алай? Кайбер кешеләр гомер буе зина кылып аракы эчеп йөриләр, картайгач киләләр дә, хәзрәт, әйдә әле миңа өшкереп ал әле мине дип әйтәләр. Ни өчен? Нишләп алай? Кайбер кешеләр киләләр әйтәләр, хәзрәт, менә Агач утырттым, өй төзедем, бала үстердем. Минем өстемнән төштеме бөтен нәрсә? Ни өчен андый сораулар кеше бирә? Чөнки кардәшләрем, максатлары бу дөньяда юк. Ул сорауга бер миллиардер җавап бирә. Берничә тапкыр, 16 тапкыр үзен үтерәсе килә. Соңгы тапкыр үтерергә теләгән иде, үтерә алмады. Сорау бирделәр, ни өчен үзеңне үтерәсең килә дигәч, тормышта максат юк ди. Юк, кардәш, хәзрәт, максатларыбыз бар, менә бала үстерәсебез бар, тегене эшлисе бар, моны эшлисе бар. Бу кардәшләр максатлар түгел. Ул дөрес максатлар түгел. Чөнки син бала үстерәсең, тырышасың, бала китә. Һәрбер кеше хаталана. Бер кеше өчен изгелеккә кыласың, икенче кеше өчен, кеше, кеше өчен изгелек, изгелек кыласың. Алар ялгышалар, ташлыйлар, киләләр, гафу сорыйлар. Ә хакыйкый максат, ни өчен мин бу дөньяда яшим дигән сорауга җавап таба алмыйлар. Кайдыр эзләнәләр, нәрсәдер укыйлар, инопланетяннар турында сөйлиләр. Ә хакыйкый максат кеше белми. Шуңа күрә, әгәр дә малы җитәрлек икән, ашарга бар икән, машинасы бар, фатиры бар, инде максаты юк аның, инде ул үлемгә якын дигән сүз. Ни өчен? Чөнки бөтенесен татып карагач бу дөньяда, максаты булмагач, ул инде бер нәтиҗәгә килә. Үземне үтерергә кирәк ди. Нәрсәгә мин яшим? Бер яраткан җегете ташлый да үзен Ун этажлы зданиедән ташлый. Үзен үтерә асылына ни өчен? Чөнки дөрес максаты юк аның бу дөньяда. Бит Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Китабун анзалнаху иләйка мубаракун лияддаббару аятихи ва лиятазаккара улул албаб." Без сиңа индергән китап бик файдалы вә бәрәкәтледер. Аятларын уйлап, фикерләп аңласыннар өчен, акыл ияләре вәгазьләнсеннәр өчен индердек. Сад сүрәсе 29 аят. Бит Аллаһ субхана ва тааля күп тапкыр аятларда әйтә. Васаххара лакум, ягъни ни'мәтләр турында әйтә. Алар арасында васаххара лакум ма фис самавати ва ма фил арди җамиан минху инна фи залика ла аяти ликауми ятафаккарун. Дәһи ди Аллаһ субхана ва тааля җирдәге ва күкләрдәге барча нәрсәләрне үзеннән рәхмәт итеп сезгә итагать итте. Сезнең өчен бар итте. Уйлап, фикерләп карый белгән кешеләр өчен бу эшләрдә галәмәтләр бардыр. Менә уйлап карагыз, әгәр дә безнең кулларыбыз безне тыңламаса. Син бер якка барасың килә, аяклар икенче якка баралар. Син бер сүз әйтәсең килә, тел башка сүз әйтеп җибәрә. Бит Аллаһ субхану ва тааля бу ни'мәтләрне түгел, бу зур ни'мәтләр. Әле безгә кагылышлы булган ни'мәтләрне безгә итагать иттерде. Аякларыбыз, кулларыбыз, зиһен, акыл безгә итагать итә түгелме соң? Һәрберебезгә. Бу Аллаһның зур ни'мәте. Но бу бит болай гына бирелмәгән безгә. Бу бит болай гына бирелмәгән. Без дөньяга бирелеп, намаз укысак та, намаз укымасак та, дөньяга бирелеп, кардәшләрем, үз максатлар турында я уйламыйбыз, я уйласак, белсәк, онытабыз. Чөнки эшкә барасың, эшлисең, я кайтасың, хатын белән дулыйсың. Ә тегендә балалар тыңламый әле. Кайда монда вакыт фикерләргә? Чөнки аңламыйлар. Нинди максат соң? Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, сез аятны беләсез. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун. Ничек тәрҗемә итәләр? Аллаһ Тәгалә кешеләрне һәм инсаннарны аңа гыйбадәт кылыр өчен яралтты. Ләкин бу тәрҗемә дөрес түгел, кардәшләрем. Ни өчен? Чөнки тәрҗемәсе башка. Аллаһ Субхану ва Тәгалә Адәм баласын яралтмады. Иллә мәгәр бер максат белән генә Аллаһка гыйбадәт кылу. Менә нәрсәгә ул безгә күкләрне дә итаат иттерде, кулларны да, аякларны да. Бу бөтен биргән ни'мәтләр дә бер максат белән генә Аллаһка гыйбадәт кылу өчен. Һәм менә шул максат турында онытып, кардәшләрем, без сезгә сезнең белән дөньяга чумабыз, әрләшәбез, гайбәтләргә керәбез. Үзебез турында уйламыйбыз да. Безгә бит кеше кирәк. Әйдә теге кешене сөйләшеп утырыйк әле. Ул ниндирәк микән? Тегесен, монысын. А син кем? Син үзеңне беләсеңме соң, син юкмы? Үзебезне онытабыз. Хәтта гаиләдә проблема килеп чыга икән, гел хатын виноват. Анда мәзәге дә бар бит аның. Теге хатын всегда виноват. Икенче пункт хатын виноват булса, карап беренче пунктны шулай бит. Или теге ир всегда прав, а если не прав, смотри пункт первый. Ул бит дөрес түгел. Бит үзебезгә кара тиешбез. Үзебез вазифаны үтибез микән, юк микән? Үзебезне максатны, безнең тормышка ирештерәбез микән, юк микән? Ни өчен дип әйтәм, кардәшләрем. Бу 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 гафу итегез. Бу бик мөһим мәсьәлә. Чөнки бездән мисал безнең балалар алалар. Әгәр дә без дөрес максат белән яшәмибез, димәк, балаларга ул максатны аңлата алмыйбыз. Әгәр дә без ул максатны аңламыйбыз, белмибез, уйламыйбыз, ничек соң без балаларга аңлатыйк? Ярый, үзеңә төкердең, үзең турында уйламыйсың, димәк, шикелле. Шикелле дип әйтәм, чөнки әгәр дә җәһәннәм турында уйлый, уйлый башласаң, куркырсың анардан. Җәннәт турында уйлый башласаң, җәннәткә керәсең башлый синең. Ну ладно, үзең турында уйламыйсың. Балалар турында уйлыйсың бит. Ну уйла. Балалар синең сүзеңә карамыйлар. Балалар син нәрсә кылганыңа карыйлар. Нәрсә син эшлисең? Бала синнән мисал ала. Шуңа күрә әгәр дә максатны белмичә яшисең икән, максат турында онытасың икән дөньяга бирелеп, димәк, бала да шулай 90%, 80% булачак. Чөнки бездән мисал ала. Без бу дөньяга заводка килгән шикелле эшләргә килдек. Безнең начальство Аллаһ. Бу дөньяда мәсьүлиятләр бар, ә зарплата я җәннәт, я җәһәннәм. Нәрсә сайлыйбыз? Аллаһ Тәгалә ихтияр хакын һәрберебезгә дә бирде. Ярый, максатны аңладык, ләкин хәзер гөнаһлар күп бит инде, ничек? Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, җавап бирә. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кул я ибадияллазина асрафу аля анфусихим ла тaqнату мин рахматиллах. Инна Аллаһа ягфиру зунуба джамиа, иннаху хуал гафурur рахим. Минем мөмин бәндәләремә әйт. Эй бәндәләрем, гөнаһ кылып үзегезгә зарар иткән булсагыз, Аллаһының рәхмәтеннән өмет өзмәгез. Башка аятларга караганда, кардәшләрем, карасак, Аллаһыдан өмет өзү ул җинаять, преступление. Иман китергән кеше Аллаһыдан өмет өзелә өзә алмый, анарга ярамый. Тыелган. Чөнки Аллаһ Тәгалә гел аның белән. Ничек инде монда өметең өзелсен? Аллаһының рәхмәт өмет өзмәгез, чөнки тәүбә итеп төзәлгәндә Аллаһ гөнаһларны ярлыкаучыдыр, ул Аллаһ ярлыкаучы һәм рәхимледер. 39 сүрә 53 аят. Шуңа күрә, кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә ихтияр хакын бирде. Нәрсә телисең, шуны эшлисең. Бу дөньяда акча дип яшисең, ә теге дөнья турында онытасың. Сайлыйсың үзең, пожалуйста, оныт. Ләкин җавап бирәчәксең аның өчен. Ә хакыйкый дөрес юл, дөрес максат. Син бу дөньяның да алып бар һәм теге дөнья турында онытма. Һәм башлыгында моның дөрес максат булса, дөньяң да гыйбадәт булачак, ахирәткә дә әзерләнгән гамәлләр дә булачак. Аллаһ субхану тәгалә һәрберебезгә дә, кардәшләрем, безнең хакыйкый максат турында онытмаска насыйп әйләсә иде. Чөнки ул максат турында эшкә барганда да истә тотырга кирәк. Гаилә белән мөгамәләдә булганда онытмаска кирәк. Үзен эшләүчеләр белән эшләгәндә, спортта да, кая гына йөрмәсән, бөтен җирдә без шул максат турында онытмаска тиешбез. Әгәр дә онытсак, адашырга мөмкин. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.